Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Менә без бүгенге тапшыруыбызны шулай җыр, моң белән башлап җибәрдек. Студиябездә кунакта автор башкаручы, үзе сыздырып гармунда халкыбыз киләрен башкаручы җырчыбыз Флюра Талипова. Флюра ханым, исәнмесез? Исәнмесез. Сезне студиябездә күрүебезгә мин бик шатмын, әйбет. Менә күпме кунаклар белән очрашсам да, гармун уйный белүчеләр, хатын-кызлар белән очрашсам да, әле беренче тапкыр менә шулай үзе белән гармунны алып килеп, сыздырып уйнаган хатын-кыз минем тапшыруымда. Сокланып тыңлап утырдым, сокланып, сезнең тавышыгызга моңланып утырдым. Бик зур рәхмәт сезгә менә шушындай матур җырлар бүләк иткәнегез өчен. Ә инде гармун белән уйнап башлап җибәргәнсез икән, әйдәгез менә шул гармун кыйссасыннан башлыйк әле. Белүемчә, сез кичкенәдән үк гармун уйнарга хыялланган хатын-кыз әйбет. Нәрсәсе белән җәлеп итте? Ни өчен гармун уйнарга теләдегез? Энҗе ул шунда да бик серле, сәер. Минем кичкенәдән гармун уйнасы килде. Әнидән дә сорап караганым булды, әйтәм, әни гармун алып бир әле. Гармунда уйнысы килә дип. Аңламыйм, нилектән шугаттан килгәндер уйнаганым. Кичкенәдән күрдегезме сез Мен аны? аны киченнән күрүдән түгел, минем ул яннардан бирелгән булып чыкты ул. Минем әтием, бак дисәң, бик матур итеп гармунда уйнап, баянда уйнап, клубларда бийдә торган булган. Ул бик матур уйнаган булган. Мен белмим бит инде, шуңа күрә бер яшьтән ул минем вафат. Шу әтидән күчкән бу ниләр булгандыр инде, теге теләк, нәселдән килә торган бер, үзлегемнән шулай уйнап киттем мин гармунда. Ничә яшь иде инде гармунда рәхәтләнеп уйный башлаганда мин уже үскән идем инде хәзер студент вакытлар итте, студент аңа хәтле бит инде гармунда уйнау тыела бездә, ниндидер җырлау дисең манда. Безнең өйдә әни безне үскәндә безгә тик эшне генә белергә тиеш идек без анда. Анда ниндидер уен куралларында уйнау дисеңме, җырлаумы дисәң, ул вакыт үткәреп утыру дип санала иде. Шуңа күрә мин гармунды өйдән чыгып киткәч, мәктәпне тамамлап, Сәрдәмәк дәүләт педагогия институтына барып кергәннән соң, шушы елларда минем башланды уйнавым. Кайда нинди гармун күрәм, кемнәндер сорап алып, шулай итеп мин үзлегемнән уйнап киттем гармунда. Кайсы яктан икәнегезне әйтегез инде тамашачыларыбызга. Мин чыгышым белән Башкортстанның матур үзенең елгалары, Юрзән елгалары белән дан тоткан, үзенең санаторий яңа таулары белән дан тоткан Салават районында туып үскән кеше. Әмма ләкин минем әби-бабаларым чыгышы белән әниемнең әти-әнисе ягыннан Татарстанның Саба районында туып үскән кешеләр булганнар. Алар шулай үзләренең теге бик хәллегенә яшәгәннәр алар вакытында. Аларның һаманда өйләре, авылларында Күйек дигән авыл, анда аларның магазины, кибетләре дә саклана. Аларның торган җирләре дә. Һәм инде алар бик хәлле булганнар дип әйттем бит инде. Һәм инде аларның байлыкларын тартып алганнан соң, алар чыгып качырга мәҗбүр булалар шушы Башкортстан якларына. Шулай итеп минем әби-бабалар барып утыра Башкортстан төбәкләрендә яшәп калалар. Менә шуның тамырларым белән шушы Татарстанга килергә туры килде. Менә кан тартмаса җан тарта диләр бит инде. Шуңа күрә мин менә шушында килеп яшәп иҗат итеп ятам. Менә иҗат итү, сез бит җырлап кына, баянда уйнап кына түгел. Сез бит җырларыгызны күбесен үзегез иҗат итәсез. Үзегез иҗат иткән җырларны башкарасыз, әйме? Менә күңелдә көйләр кайчан туа башлады? Ул мен аны әйтәм инде, ул кешедә туганда моң санаган буладыр инде ул. Моңсыз һәрбер кешедә моң бар ул әйме. Әмма ләкин аны чыгару мөмкинлеге кирәк, шартлар кирәк. Менә шулай итеп мин шушы моң булган моңны мин чыгарасым килде. Менә аны бер үзенә үзе чыга икән ул барыбер. Миңа әгәр дә җырламаган булса, мин бөтенләй белмәм, нинди кеше булырдым икән. Мин ширгә сабышырдым дип уйлыйм. Чөнки андагы энергия үземдә тоям бит инде ул энергияны. Һәм инде ул үземдәге шушы хисләрне, шушы туйгыларымны мин җыр аша чыгарасым килде. Гармунда уйнамасам мин нимәдер җитешмәс кебек иде миңа. Шуңа күрә гармунда башта уйнап өйрәндем. Аннан соң аны мин көйләргә тотындым. Үземнең күңелемдәге булган хисләрне, әйтеп булмый торган әйберләрне җырларыма салып җырлый башладым. Шулай да мин әйтердем, сезнең җырларыгызның күпчелеге ничектер моңсу. Моңсу. Бу нәрсә белән сезнең эшке халәтегезме, башка сәбәпме? Эшке халәттер инде. Әйттем бит әле, менә минем әби-бабалардан килгән, алар бит инде куылып киткәннәр. Аннан соң анда Башкортстан җирләренә килеп, алар үзләрен ничектер килмешәк кебек әйтеп үзләрен тоеп яшәгәннәр бит инде. Һәм инде ул шушы уларның туйгылары, хисләре миңа бирелгән инде димәк. Менә шушы хисләр, шушы моңсулык, шушы миннән чыга торгандыр дип уйлыйм. Аларның геннарымнан килгән менә шушы хисләргә бәйлисем килә минем. Чөнки
Кешегә балага бит инде бирелгән инде ул. Ул туганда ук. Шуңа күрә менә шушы Һәм инде тормыш та шундайрак булгандыр инде. Күбрәк теге әтисез, бәләкәйдән әтисез калдык бит инде, әтием вафат булды. Аннан соң әтисез үсү, ниндидер әтине күрү теләге, менә әтине юксыну теләге, сагыну, менә шушылар барысы да шушы сагышлы җырларга китергәндер дип уйлыйм инде мин. Әллә син адаштың, әллә мин адаштым, нигә соң очрашты язым башлар. Әллә син адаштың, әллә мин адаштым, нигә соң очрашты язмышлар. Ayrılgan yolguz göz kışkıra, üzüle künyelin kılları. Konatık ayrılgan yolguz göz kışkıra, üzüle künyelin kılları. Şunfasay pangıra, Жырларыгыз моңсу булса да, сезнең үзегездән менә яныгызда утырып торганда да ниндидер шундый энергия бөркеләйме? Яши барган сайын кайбер хатын-кызлар зарлана башлый. Кайбер хатын-кызлар мин инде улыгаям дия башлый. Мин инде көзгегә карарга да яратмыйм дип, үзен ничектер кимсетә башлый. Ә менә сездә ул ниндидер шундый бер энергетика, шундый бер энергия сизләйме? Сез ничектер яшь калырга телисез? Сез ничектер күзләрегез янып тора? Менә сезнең күңелегез белән яшь бу, күзләрегезнең януы, аның сәбәбе нәрсә? Шуннан да ул андый көч, шуннан мен үземдә хатта тыныч кына утыра алмыйм, миндә ниндидер көч булганын тоям, һәм инде аны чыгарырга кирәк бит. Әгәр дә ул көчне, энергияне чыгара алмасам, мин бөтенләй әйтәм дә янда биткән булыр идем. Мин шушыны үземнең җырларыма салып, үземнең шигырьләремә, бөтен булган ниләремне чыгарып салырга тырышып исән калганмындыр. Һәм инде Аллага шөкер янып яшәвемдә, менә шулай яшь булырга тырышуымда, менә шу дөньяны ярату, кешеләрне ярату, тормышны ярату, яшәргә матур булырга тырышу. Кеше дөньяда бит инде кеше матур булырга тиеш. Матур булганда гына, матурлыкка омтылганда гына кеше матур булып кала ала. Күңелең матур булырга тиеш. Иң мөһиме, иң беренче кешенең чиратта күңеле матур булырга тиеш. Һәм инде шушы матурлык минем йөземдә дә чагыла торгандыр инде. Сезнең менә бу тормышта кәефегезне иң күтәрә торган әйбер ул нәрсә? Кәефне иң күтәрә торган әйбер. Беләсеңме, тормышта кирәк булып яшәү. Үзеңнең кирәклегеңне тоеп, нәрсәдер булса эшләй алсам иде. Менә шушы үземнең милләтпәрвәр кеше бит инде. Үземнең милләтемә, үземнең халкыма, үземнең гомумән менә шушы мине уратып алган мөхиткә кирәкле булсам иде дип яшим. Кирәкмәгән кеше булып яшәү авыр бит ул дөньяда. Шуңа күрә дә менә шушындадыр минем сире. Менә сез әйттегез, милләткә кирәк булып яшәү дип әйме? Ничектер менә тормыш ул шундый нәрсә, без тормыш мәшәкатьләре белән бит әле яшь вакытта тел, милләт, туган җир, нигез дигән нәрсәләрне аңласак та, без аның төп аслын аңлап җиткермибез шикелле, әйме? Яшь барган саен без аны күбрәк, ныграк аңлыйбыз, кадерли башлыйбыз, әйме? Балаларыбызга да шуны сеңдерергә телибез. Менә сез үзегез милләт төшенчәсен кайчан аңлый башладыгыз?
Мен тәгән генә әйтә алмыйм инде. Кайчан аңлай башлаганмын, сез әйтмешләй, без менә яшь вакытта ул турыда уйларга безнең вакытыбыз да булмый, аны уйларга мөмкинлегебез чикләнгән була. Әмма ләкин мин ничә яшьтә дип әйтим икән, 20 кияүгә чыккач инде ул 22 яшьтә кияүгә чыктым бит инде. Аннан соң шул вакытларда минем теләк уянды, Татарстан җирләренә китү теләге уянды. Ул вакытта бара иде шушындай милли хәрәкәтләрнең күтәрелгән чоры. Без авылда кызыксынабыз башладык. 22 яшьтә уйлап кара, ул мин иртәрәк уянган димәк миндә ул. 22 яшьләрдә менә шул радио тыңлап, Азатлык радиостанциясын тыңлап, андагы барган вакыйгаларны тыңлап, халыкның күтәрелешен күреп, менә ниндидер нәрсәләр рухландырды безне. Һәм менә шушы анда тыныч кына авылда яшәп калу мөмкинлеге калмады. Минем чыгып китәсем килде. Шушы калыпка кертеп юнәлдек Татарстан җирләренә китәргә. Һәм инде килеп урнашып киттек, Аллага шөкер. Шушы яшьтән бирле мин милләт сүзен аңлый башлаганмын дип уйлыйм. Чөнки урамда йөргән милләт теге дулкын халыклар күтәрелә, бөтенесе бәйсезлек алабыз, үзаллык алабыз дип көрәшәләр бөтенесе. Һәм инде менә шушында минем шушы хисләр миндә урнашты да инде. Ул бит инде менә ниндидер шундый күтәрелеш чорга яшьлекнең туры килүе. Ул инде үзе бер бәхет бит ул, әйе. Аннары сезнең менә бик матур бер халкыбызга багышланган Айдар абый Хәлим сүзләренә язылган клип та төшердегез сез аңа. Татар язмышы дигән җырыгыз бар. Менә нәкъ менә шушы җырның сүзләренә ничек игътибар иттегез? Беләсезме, мин шул килгәч, мин 25 яшьләр булгандыр ул вакытта. Менә килгәч тә инде мин һаман да эзләнәсең бит инде иҗат кеше. Мин дә бу яшәгән бит инде ул иҗат итү дигән теләк. Кайда гына барсам да эзләнәм, нәрсә эшләргә микән, нинди көйләр яза башладым бит инде мин ул вакытта. Инде миңа ничә яшь булды соң әле ул көйләр ныклап торып көйгә язар тотындым. Җырлар язам, күңел радиосы безнең Шалада яшибез бит инде. Күңел радиосы эшләп тора, шушында барып җырларны яздырып илтәм. Шуннан яңадан миңа җырлар бирәләр. Аннан соң минем бик генә теге халык ярата торган бик сагышлы җырым туды. Шалада яшәп иҗат итүче Әлфия Сидикова сүзенә язылган язмышлар җырым. Ул инде дөнья күрде һәм инде клип булып телевидениегә чыкты бит инде. Шулай итеп минем иҗатым әкренләп кенә күтәрелә башлады бит инде. Һаман да иҗат итәм. Әни мәхәббәт турында, туган як, әниләр турындагы җырларым дөнья күрде. Һәм инде миңа ул гына җитми, миңа нәрсәдер кирәк төсле. Аның белән генә шикләнеп кала алмыйм. Миңа күбрәк теге тирән шушындай шигырьләр һәм инде минем мөмкинлегемне аша торган тагы да зуррак әйберләр кирәк иде. Һәм инде мин бардым Айдар абый Хәлимгә. Ул миңа бик яшь иде әле. Бер 30 яшьләр булгандыр микән, ничә яшь булгандыр. Аңа бардым да инде Айдар абый, әйтәм, сезнең минем белән бит инде милли хәрәкәттә аның шушындай милләтпәрвәр шәхес буларак кеше булганын беләм. Мен сезнең шигырьләрегезгә җырлар язып карасым килә дидем. Ул инде миңа ул бит инде өенә килеп керде, инде миңа баштан аяк карап кына мине өйрәнде дә. Тагын нишләп йөри инде бу ханым, нәрсә кирәк микән инде моңа дигән кебек кенә карап мине шул килеш озатып калды ул мине. Мин инде яңа ярарым әйтәм, кайтып киттем. Һаман иҗатымны дәвам итәм. Һәм инде бер 10 ел узгач инде Айдар абый мин сәхнәдә җырлап торам. Айдар Софияновның кичәсе бара иде инде. Анда шундый вакытта җырлар яза башлаган иде мин. Хәтер, безнең Айдар Софиянов сүзенә язылган хәтер җырым чыкты. Йөрәкләргә шакыйм. Тирән шигырьләргә язылган җырлар туды. Һәм инде Айдар абый җырлап торам бит инде. Йөгереп менде дә, сеңлем, яз минем шигырьләремә җырлар диде дә инде. Шулай итеп ярар, үзенең телефонын бирде дә, мин кайтып киттем дә, аның китапларын актарып карадым. Миндә шигырь китаплары булган инде аның. Аны ниндидер миңа Фатиха кирәк булгандыр инде. Мин шуңа күрә йөргәмдер инде. Аннан соң кайттым да, ачып эзләп таптым да аның бер шигырен. Ул татар язмыш дип аталмайды ул. Татар юк, ялвару түгел ул. Икенче төрле аталай да ул. Исеменә хәзергә исеменә чыкты. Шуннан соң шул шигырьне тоттым да бер 10 минут эчендә кайтып сөйләшкәннән соң 10 минут эчендә җыр язып куйдым. Шул татар язмышын. Илһам, ул миңа илһам бирә. Алар мине көткәнмендер. Ниндидер теге көч килгәндер. Айдар абый белән арасындагы булган ниндидер аура менә бу ниндидер илһам этәргеш булган. 10 минут эчендә җыр яздым да Айдар абыйга җырлап күрсәтәм. Айдар абый, кара әле җыр яздым. Ай, шәп булган бу диде дә. Шуннан соң мин аны инде күптә тормый аранжировкасына бирдем. Аннан соң күптә вакыт үтмәй клип төшерергә булдык. Менә шулай итеп туган җыр ул. Ул бик тиз
Һәм инде шушындай бик үтемле дә җыр булды дип уйлыйм. Büyük tatlar yazmışı Asırlar aşağı jile Kulgalilerden başlanıp Tuktadım mina kile Büyük tatlar yazmışı Dilesen mini kumer İtte birsin milletime Ölümsüz diyen gümer Büyük tatlar yazmışı Dilesen mini kumer İtte birsin milletime Ölümsüz diyen Şaşkın paraştan uçeşi Düşüp başkın hislerge Allah'san minen suralar Ya aytdizgen işlerge Büyük tatlar yazmışı Dilesen mini kumer İtte bitsin milletime Ölümsüz diyen güzel Flora ханым, менә сез бит үзегезнең иҗатыгыз белән Шоллы тирәсендә генә, Казан тирәсендә генә түгел, сез бит Россия буйлап та чыгып китәсез концертлар куярга бит. Бу үзенә бер зур батырлык бит инде ул. Тамашачыны җыю, аның матди ягы да бар бит инде, әйме? Кайларда булганыгыз бар дип әйтик инде без хәзер. Мин беләм, сез Себергә кадәр барып җиттегез буга, бит. Халык сезне ничек кабул итә? Шуннан да улынча менә теге иҗат иткәч бит инде акча һаман да ул акчага бәйле бит инде. Телевидениегә, радиога чыгыр өчен акча кирәк. Ә мин инде ике баланы берзен үстерәм, ялгыз гына үстердем бит инде. Акчам җитми. Телевидение, радиога бергә мин анда нинди инде анда мөмкинлегем юк. Ә бит җырларны чыгарасы килә. Аны халыкка күрсәтәсе килә. Шушы теләк мине һәр вакытта канатландырып тора инде, һәр вакытта алга этәрә. Һәм инде мин туктап калмам, ярар, концертларымны куя башлыйм, йөрим дип мин уйладым. Телевидениегә чыкмаган бит инде, күренмәгән. Ә халыкны җыю авыр бит. Шулай итеп, барыбер концертларымны башладым мин куярга име. Сөйләшәм, танышлыклар, дуслар инде юлда очрый. Бик күп дуслар миңа ярдәм булышты инде ул вакытта. Шулай итеп мин концертларымны башлап җибәрдем. Үзебезнең Башкортстан җирлегеннән инде, аннан соң Татарстан авыллары, районнардан инде. Аннан соң әкренләп мине бит һаман да миңа кирәк, күбрәк кирәк. Мине ул гына теге канәгатьләндерми. Аннан соң Себер якларына әкренләп кенә юл сара башладым бит. Беренче мәртәбә кайтып кайтырга туры килде. Аннан соң инде минем малай үсеп битте, ул вакыт эчендә малай да үсеп битте, укырга керергә кирәк. Кайда җибәрергә малайны, улы малайны бит инде. Миңа бер бик тормышымда зур киңәшләр бирүче, тормышымда һәр вакытта авыр вакытларында ярдәм итүче, үзенең ниләре белән, киңәшләре белән милли хәрәкәт оештыручы, аңа нигез салучы, зур татар философы дип атасым килә мин аны, Зиннур Ахилюнин киңәш бирде. Малайыңды әйдә Казахстанга укырга җибәрәбез диде. Казахстанга укырга җибәрик әле. Үзеңә дә җиңел булыр, акча стипендия да алып укыр, һәм инде дөнья күрер. Әйтисез үскәч ул үзен ире буларак формалаштырыр шунда. Ишек җирләрдә яшәсә, аңа үзенә формалашырга җиңелрәк булыр дип, шунда җибәрик дип, без аны укырга җибәрдек Казахстанга. Казахстанның Туркестан шәһәренә барып урнашты. Һәм инде шуннан бит инде малай укырга китте, урнаштырдык. Аны бит инде хәзер барып күрергә кирәк, аның барып хәлләрен белергә кирәк. Ерак бит инде. Әни йөрәге түзми. Әни йөрәге түзми. Һәм инде минең инде анда бит 8 ел буена укыды. Шул вакыт эчендә мин инде барып күрмичә, аның кайда яшәгәнен күрмичә яшәй аламмы инде? Аннан соң мин былай гына әйтеп барып йөри алмыйм бит инде әйтәм. Миңа китәргә кирәк концерт оештырырга, гастрольләр. Хәзер эзләй башладык ниләрдән. Ул вакытта интернет барды микән ул ниләрдән телефоннар табып конгресска килүне белмәйм мин анда. Конгресстан килеп сорарга да андый нәрсәне әле белмәйм. Табып телефоннарын, анда элемтә урнаштырып Казахстан белән, аның шәһәрләре белән беренче тапкыр баруыбыз 14-нче елда булды микән, ялгышмасам, хәзер оныттым да. Бер
10 маршрут алып чыгып киттек Казакстан җирләренә. Уйлап карагыз. Зур батырлык бит инде бу. Әйе. Шул хәтлем зур. Мин аны үзем аптырыйм хәзер. Ни хәтле көч кирәк булганы бит. Моны әле бит әле билгеле артистлар да анда йөри алмый. Ул елларда бит әле андай чыгу юк бит инде ул вакытта. Шулай итеп урнаштырып, элемдә салып, концертларны, точкаларны теге билгеләп чыгып киттек. Без шулай итеп Түркистанга хәтле барып җиттек. Бара, малаемны куган җиренә хәтлем, Түркистан шәһәренә хәтлем барып җитеп, шулай концертлар куеп без кайттык ул вакытта. Халык ничек кенә булмасын, мен билгез ни хәтле мине белмәсәләр дә, халыкны җыеп куйдылар. Халык килгән. Анда сусаганнар, Сусаган булганда, татар моңнар сусаганнар. Һәм инде без шул хәтлем үземне зур теге йолдыз итеп күз алдына китердем инде мин андайм. Чәчәкләр белән каршы алалар, вагоннардан килеп төшәбез. Теге икенче шәһәрдән бер шәһәргә машиналар белән йөртәләр. Менә шулай итеп без бер тапкыр йөреп кайттык. Аннан соң bir yıl үтеп тагын барасы килә бит. Тагын күрәсе килә, сагындыра бит. Малайны да күрәсе килә. Малаемның әзрәк терәк булым дип тә барам инде. Тагын 16-нчы елларда тагын чыгып киттек без. Инде анда бер 10лап, 11ләп шәһәр. Анда калмады инде безнең кайдан башланды? Күстонай, Караганда. Караганда. Аны там ниләр? Шымкент, Түркистан, Кызылорда, Алматаларга хәтта. Әле 10 шәһәр инде. Семипалатинск, Усть-Каменогорск, bütün yürümegen neler kalmadı. Менә шушы шәһәрләрдә 10лап, 11ләп шәһәрдә без яңадан кабаттан йөреп кайттык. Адан Кыргызстанга ла чыгарга туры килде. Менә шушы бер исемсез, бер нинди билгесез булып, шулай йөреп кайту инде ул. Сез бик кыю хатын кыз икән. Мин алай кыю да кебек түгел. Менә шу эшкә нидер көч әйтә монда юлга, менә шушындый адымнарга. Әйдәгез менә шушы урында тагын бер тапкыр сезнең үзегез уйнап, үзегез җырлаганны тыңлап алайык әле. Эх, җырлап булса ярар. Була. Тагын бер куплет. Бер генә куплет. Мин җырлыйсым килә. Фирүзә Җамалетдинова сүзенә язылган җырымны җырлап китәсем килә. Бу җыр YouTube каналларында ла 600 меңләп тавыш йыган җыр ул. Аның клибын да төшергән идек. Без шул җырның җырлап карыйм әле. Гаҗәп. Менә тыңлап утырам әйеме? Сезнең җырларыгызны моңа кадәр дә караганым бар, тыңлаганым бар. Хәзер менә шундый уй килде. Сезнең бит һәрбер җырыгыз үзе бер язмыш. Һәм ул шундый ниндидер гыйбрәтле язмыш. Флора ханым, менә сезнең иҗатыгыз белән танышырга теләүчеләр бардыр, әйбит. Сезнең җырларыгызны менә азызлап кына түгел, инде сәхнәдән башкарганыгызны тыңларга теләүчеләр бардыр. Безнең Татарстаныбызда яшәүче тамашачыларыбыз өчен әйме андый мөмкинлек бар. Сез бит бүген безнең дөнья студиясендә очраклы рәвештә генә түгел. Сез бу көннәрдә безнең Казаныбызда, районнарыбызда үзегезнең гастрольләрегез белән, концертларыгыз белән әйтегез әле, кайларда куярга җыенасыз үзегезнең концертларны? Бик дөресен юкка гына түгел, монда килеп беләгем. Рәхмәт мине чакыруыгыз өчен, мине якын итеп, җылы шундый мәгълүмәдә булганыгыз өчен миңа карата. Менә 14 мартта, хөрмәтле дуслар, Чулпан мәдәни үзәгендә иҗатташ дусларым белән
бик күп иҗатчылар белән зур юбилей концертлары узачак. 14 март Чулпан мәдәни үзәгендә сәгать 19 сәгатьтә башланачак бу концертка барлык тамашачыларны мин көтеп калам. Бу концертта минем бик күп шәхесләр катнашачак. Татарстанның халык артистлары Миңгол абый Галиев, Татарстанның халык артисты Римма Ибрагимова, Татарстанның халык атказан артисты Гөлдәния Хайруллина, Раул Галиевлар, анда язылгандар бик күп. Алина Шәрипҗанова. Һәм инде аларның барысында исемнәрен санап китү кирәк тә түгелдер, монда бер 25ләп санаган идем. Шушындай төркем белән зур гына концертыбыз булачак. Шу хәтле чакырып калам барча казанлыларны, минем иҗатымны хөрмәт иткән, минем иҗатымны күзәтеп барган тамашачымны көтеп калам шушы концертларыма. Менә шул кадәр артистларны үзегезнең концертыгызга чакырасы бит. Әгәр дә сез алар белән яхшы мөгамәләдә булмасагыз, аларны чакырып булмый, чакырсаң да килмиләр бит. Димәк, сез безнең артистларыбыз белән дә дустана яшисез. Бик рәхмәтлемен инҗешеннән дә. Минем юлымда һәр вакыт яхшы кешеләрне чыгарып кына торды. Минем исемем бармы, юкмы, аңа да карамыйча, менә шушындый зур артистлар җырчылар әйме, минем җырларымны алып, Римма Ибрагимова иң беренчеләрдән булып әйме, җылып Барс медиа студиясы инде аларны тәкъдим иткән иде ул вакытта инде, ул бик күптән инде. Һәм инде бик күпләре белән эшлим. Менә шушындый мин шалтыратам Алина Шәрипҗанова, шу хәтле мугади әйме, рәхмәт Флюра апа җырлыйбыз дип менә мин тәкъдим итәм икән, алар бер сүзсез алалар җырларымды. Нилектән икән, үзем дә белмим. Хәтта минем исемем дә юк, ним дә юк, мин инде аларга булай карасам беркем дә түгел кебек әйме. Әмма ләкин киләләр, катнашалар концертларыма. Мен бик бәхетле кеше ул яктан. Җырларыгыз гыйбрәтле, җырларыгыз мәгънәле, көйләрегез моңлы, шуңа күрә артистлар ул җырларны бик яратып башкаралар, Флюра ханым. Бүген көндә бер 70ләп җырчы гына җырларымны җырлый инде. Аның бик һәрберсеннән бер генә түгел, һәрберсендә кайсында бер бишәй, кайсында унау да хәтта инде җырлар һәрберсендә лә. Үзегез санаганыгыз бармы? Санаганымда юк инде, хәзер менә соңгы вакытларда күпме 300ләп җырым барлыгын беләм. Күпме җырчы башкарганда белмим инде, хәзер яшьләрне ялеп итә башладым, чөнки аларны үстергә кирәк. Бик күп яшьләргә җырлар биреп, менә шулай итеп әкрен генә татар эстрадасына үземнең өлешемне кертеп эшләп иҗат итеп ятам. Флюра ханым, без сезгә киләчәктә дә менә иҗат шишмәгез шулай тулып торуын телибез. Концертларыгыз уңышлы узсын. Әле киләчәктә дә тамашачыга үзегезнең җырларыгызны, моңнарыгызны бүләк итәргә насыйп булсын. Күңелегез һәр вакытта да менә шулай яшь булып, күзләрегез ышкынланып, янып торсын. Киләчәктә кабат очрашырга насыйп булсын дигән теләк белән мин сезнең белән саубуллашам. Амин. Рәхмәт инде чакыруыгыз өчен. Мин бик шат бүген шушы матур җылы студияда кунакта булганым белән. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле милләттәшләребез, бүген Дөнья студиясендә кунакта автор башкаручы Флюра Талипова иде. Әңгәмәне Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Һәм әлбәттә мин Казан тамашачыларын, Казанга кунакка килгән тамашачыларны 14 мартта Флюра Талипованың концертына чакырып калам. Инде аның моңлы җырларын ишетергә теләүчеләр һичшиксез безнең тапшыруыбызны да, аның клипларын да интернет челтәрендә табып тыңлый ала. Киләсе очрашуларга кадәр сау булышабыз.